Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Tacikistanda uramlarını ura bergende Ленинабад hazır indi yangadan eski isim koytkan, eski isimge koytkanlar indi Hujjan dip. Şunda uramlarını ura bergende ihtibar etkenim. Aşxana, kitapxana, daruxana degen xona, daruxona, daruxona, aşxana, kitapxona deb yazganlar edi. Şuna şimdi Taciklarga mында Татарстанга кайткач мен айтам. Бүген мен айтам татар сөзін урлап бітіргенсіз енді. Ашхана, дарухана, kitapxana деп алар күләләр, аңлыйлар инде. Шаяртып әйткәнне. Аңлап торалар инде. Әйтәсе килә менә безнең tilimiz ничек якын төрки халыклар бу Таджик инде төрки халык түгел. Шуңа карамастан әйтәсе килә hatta Farsi халыгы шунда да күп шул Farsi гарәп теленнән күп сүзләр кергән. Безгә телебездә менә татар телендә Куше дигән сүз калмаган инде ул мәсәлән урам дип йөрибез әйе. Әнә мәсәлән дүкан казакча ул кибетне дүкан дип әйтәләр, чөнки татарның теге сәүдәгәрләрендә кибет дип. Шуңа күрә урыстан кибитка дип киткәннәр. Летит кибитка удалай дип. Шунасын әйтәләр. Ул урыс сүзе дип. Кибитка ул безнең төрки халыкның сүзе, белмим кайсы телдән килгән, гарәп теленнәнме, әллә фарсимы? Хатта мин кайсы сүзләр теге таҗиклар мәсәлән куллана караганым, аларга да гарәп сүзләр кирип калган. Менә әйтәсем килә, ул теге язучылар, безнең мәсәлән татар язучылар, алар элек билеме күп булган, язучылар булганнар, шуңа күрә алар төрле сүзләрне кулланганнар. Бездә элек татар телендә күп сүзләр кулланганнар. Бер мәгънәсе бер, сүзләр төрле, бераз аерылып торган мәгънәсе. Менә мин башта уйлаганым шул теге дүкан дигән имеш саф татар юк. Гафу итегез, саф казак сүзе дип. Шунасы карасам, аны төркчәдә икән, Төркиягә барасың, дүкен дип әйтсәң, мәсәлән, анда инде ни дүкен дип әйтсәң, кибетне мәсәлән аңлыйлар икән. Менә кибет дисәң була. Әйе. Бина дисәң була. Türkler, Türk tilini öğrenəsən məsələn, onda tanımağan sözlərini oңай yatlab alırğa. Məsələn, afiyet olsun, təmli bulsun imiş, aşığız deyib aytasın. Affedersiniz, gafu itiniz imiş. Affedersiniz, tağı türlü nəsələr. Soňadan indi aptırap qarap turasın, алар hatta şul bizning til bilan bek yaqinligi qaysi so'zlar hatta şul so'zlar kullanalar. Aptırap turasın, bu Türkiye tili mi yok mu deyip. Şu aytası kile, hatta şul tege Irak utrav, Kipr utrav məsələn. Anda barığızda ya Kazakça, ya Tatarça, ya qaysı tildə söylәп qarağız менә. Şol bir urşa etmişilme, şitil tilində eksperiment uzdırıp qarağız. Күпме халык аңлар. Мен бит вакытында шул мәҗбүри шунда эксперимент уздырдым инде, чөнки вакытта мин түрк телен белмәгән идем. Кипрда тауына менеп, таудан төшкәндә карасам, анда әйттем бит, Өлкер дигән товарларын килгәннәр машина белән кибеткә кичкенә. Шунда алар мине сыйладылар инде, төркләр, мин сөйләдем, мен әйтәм. Qaysı яктан аңлап тордылар, күбесе мине аңлап тордылар. Менә җәмәгать югарыга менгәннең сәбәбе беләсезме, нинди сәбәп? Бу урысча дим дә инде, урысча түгел инде, аллегория шитилдән кергән инде. Аллегория бер яктан. Менә мәсәлән, кешенең белеме әз булганда, ул түбән белеме мәсәлән, ул алай бик күрми. Кеше аста торганда. Аның билеме югарыда, мәсәлән, ул югарыда торган кебек кеше күп нәрсәне күзәтеп тора.
Шул шикелле әйтәсем килә, менә белем ул. Шул кешенең белеме күп булса, ул хатта менә бүтән телләрдәге сүзләрне очратканда, бу сүзне мин беләм бит инде дип уйлап куя. Шул әйтәсем килә, менә шуңа күрә безнең бабаларыбыз Мисырда укып, ата-бабаларыбыз мәсәлән, хатта Төркиядә, төрле илләрдә укып алар. Белемләре шул күп булган. Мисырда хатта 15 елга кадәр укыганнар. Шуңа күрә әйткәннәр инде, татарга талмач кирәкми дип, чөнки алар күп телләрне белгәннәр, куллана башлаганнар. Вакытында менә безнең татарлар, вакытында теге хатта Булгар чорында да аларны таҗиклар хәзер дә истә тоталар. Булгар җиреннән килгәннәр дип, шунда сәүдәгәрләр килеп йөргәннәр. Ул менә әйтәм бит, ул хатта теге фарси телләре сүзләре безгә мәсәлән Каспийда йөреп сәүдә эшләп йөргәннәр. Без Иделдә төймәләр белән төшеп, Идел белән Каспий диңгезенә, шунасын фарси илләренә, Персия ягъни аларда илләрендә йөреп, катнашып ничек инде сәүдә алып барып инде катнашып, күп сүзләрне ятлап алганнар да, кайткач инде кулланып алар шул анда-монда кулланып, шулай татар теленә күп фарси сүзләре кергән инде, ислам дине белән инде гарәп сүзләре кергән. Шуңа күрә фарси сүзләре бик күп. Бездә татарда әйтәләр байтак дип, бик күп инде сүзләр кергән. Менә шул телләребез якынлыгы, кичә менә мәсәлән башта үзем яздым да, теге татар ата-бабаларыбыз безгә үрнәк булып тора дип. Инде мен карасам, кая тикшереп карыйм әле дип, сүзлеккә кереп, теге автомат бар бит интернетта, шунда ясаган идем. Ул миңа имеш үрнәк мисал дип чыгарды. Мен соңыннан инде бер үрнәк дип яздым, чөнки мисал мен икенче төрле аны мәгънәсен аңлыйм иде. Шунасын инде мен казак төркеменә куйган идем. Классташлар, ягъни сыйныфташлар, одноклассники, гафу итегез. Шунда куйган идем мен мәсәлән аны. Анда казак төркемендә аңласыннар дип, мен инде автоматка куеп тәрҗемә итим дигән. Карасам, ул тап шул татарча, орыс телендән бабаларыбыз нәрсә дип, ата-бабаларыбыз дип мисал дип чыгарган. Мен әйтәм, күрдегез, менә казакча мәсәлән мисал. Бездә дә ул мисал дигән бар. Күп сүзләр якын. Менә шуңа күрә безнең элемтәләрне киңәйтергә кирәк. Күп катнашырга кирәк. Бер-беребез белән милләт вәкилләре казакча укып карарга кирәк, тырышырга кирәк. Казаклар да, мин уйлап торам, алар халык шундый кызыксына торган халык. Алар татар теле белән нәме әйтәм бит, мин казак төркемендә куйган идем. Ничәдер 250 кеше караган аны. Казак телендә татарча булса да, кичә мин мәсәлән шул видеоны хатта 3 дә лайк куйганнар. 3 кеше казак халкының 3 кешесе куйган аны, чөнки аңлаганнар. Сез инде уйламагыз, алар менә шул бүтән халыклар безнең телне аңламый, аңлыйлар. Алар чөнки безнең һәр халыкта да акыллы кешеләр бар, белемле кешеләр бар, кызыксына торган кеше. Хәзер Аллага шөкер, менә безнең татар халкы белән, тел белән безнең бүтән дөньяда, төрле илләрдә кызыксына. Иң беренче төрки халыклар безнең татар теле белән кызыксына. Шуңа күрә без инде алар белән артта калмыйчы, бездә казак халкы мәсәлән, аларның үзбәкме, төркмәнме, азербайҗанмы, Төркия халыкларының мәсәлән телләре белән кызыксынып, аларның сүзләрен өйрәнергә тиеш. Без шундый, без кызыксынырга тиеш. Кунакка барсагыз, ул якларга сезне яхшына казак халкы кунак итә. Казак телендә сөйләшсәгез. Яри, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.